Абдулла Тукай сөткә төшкән тышкан. Ничектер, белмимен, бер көн идән асты кеше тышкан, йыгылган да келәтте, бер табак сөткә килеп төшкән. Йөзеп карый табакта арлы-бирле, һич чыгып булмый. Сыек сөт бит, бата. Һич тә табактан ычкынып булмый. Йөри тышкан, йөзәдер. Тик торып булмый, йөрәк түзми. Йөзәдер, аркылы, буйга, котылмактан өмид өзми. Тырышмак бушка китми бит, бераздан соң була уңай. Бу тышкан шул кадәр йөзгән, куерган сөт тә булганмай. Хәзер бит батмый, тышкан кирелеп, майга аяк баскан, сикергән дә ул табактан. Чыгып үз урынына качкан. И карындаш, син кирәксә суга бат, я сөткә бат. Ит сабыр, күрсәт чыдамлык, һәм дә ит гайрәт сыбат.